Акбарс домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%тан башлап, һәр кем өчен һәм бөтен чоргада. Дорогая моя Чулпаночка, видишь, как я тебе часто пишу. Ике араны якынайтучы хатлар. Шулпан Җәлилова әтисеннән килгән хатларны еш кулыма алам ди. Муса Җәлил сугышка киткәндә аңа әле 4 кенә яшь була. Ул барысын да бүгенгедәй хәтерли. Я лежала больная. Мин бик каты авырып ята идем. Әтием хәрби киемнән кайтты. Мин болай киенгәненә гаҗәпләндем. Ул минем яныма килеп, мине фронтка җибәрәсеңме диде. Мин ризалыгымны белдереп башымны кактым. Шулай итеп аны мәңгегә җибәрдем. Муса Җәлил сугышка нәкъ менә шушы фатирыннан киткән. Әйләнеп кайтырга гына насыйп булмый. Ел сайын җәлилчеләр хөрмәтенә шагыйрьнең музей фатирында искә алу чарасы үтә. Анда аның кызы Таң йылдызы Чулпаны да катнаша. Ыныклары музыкаль бүләк белән кайткан. Җәлилчеләрне искә алу чарасы көндезге сәгать 12-дә Муса Җәлил һәйкәле янында дәвам итте һәм бу очраклы түгел, чөнки аларның башлары нәкъ менә шушы вакытта эзлә, ә Муса Җәлилнеке 12 тулып 18 минутта. Бу безнең өчен бик тетрәнгечле көн бер яктан. Икенче яктан бу безнең өчен зур хәтер көне. Әлеге вакыйгага инде 77 ел. Муса Җәлил тоткынлыкта булганда 100дән артык шигырь иҗат иткән. Ул аларны халыкка җиткергә дип васыять әйтеп калдыра. Шигырьләре хәзер үзе кебек үлмәс җыр булып яңгырый. Аның ихлас күңелдән ватанга мәхәббәт, ихлас күңелдән үз халкына мәхәббәте һәм әлбәттә шушы шигырьләре белән, шушы рухи батырлыгы белән ул безнең халыкның 100 аклыгын саклап калды. Мәрәсимдә беренче тапкыр герой шагыйрьнең яулык төрмәдә төш дигән шигырьләренә иҗат ителгән җырлар яңгырады. Көен яшь композитор Миләүшә Хәйруллина язган. Шулай ук Муса Җәлил исемендәге республика премиясенең быелгы лауреатлары композитор Ильяс Камалов һәм шагыйрь Булат Ибраһимов яңа әдәби музыкаль композиция тәкъдим итте. Җанын белми. Җәлилчеләрнең ил өчен күрсәткән батырлыклары мәңгелек. Аларга хөрмәт һәм рәхмәт сүзләре белән бүген бик күпләр Муса Җәлил һәйкәленә чәчәк китерде. Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.